Исәнме, кадерле тамашачы? Эфирда йылдызлык мизгелләре тапшыруы. Һәм гадәттәгечә без сезне тормышта актив булган, бигрәк тә иҗади яктан сәләтле, үзләрен горурланып, йылдызчыклар дип атаучы яшьләр белән таныштырачакбыз. Аларның Созвездие йылдызлык фестивале сәхнәсенә ясаган беренче адымнарын искә төшерәчәкбез һәм бүгенге көндә нинди казанышларга ия булганын беләчәкбез. Әгәр дә сез әзер булсагыз, Созвездие йылдызлык фестивале хәрәкәте тарихына юл тотыйк. Лев Матвеев һәм Олеся Полищук күп кеше өчен дуэт буларак таныш. Кайберәүләр аларның аерым җырлаганын да истә тоталар. Ә менә Созвездие йылдызлык фестивале башкарма комитеты һәм жюри әгъзалары беренче тапкыр Лев Матвеев белән аның конферанс номинациясендә чыгыш ясаганда таныштылар. Кечкенә генә Левны әтисе җитәкләп килде. Йылдызлыкта булган матурлыкны күреп, кинәт Лев җырлап җибәрде. Һәм шул мизгелдән алып алдагы елларда ул үзен җыр номинациясендә бик җиңел итеп хис итте. Тапшыруларыбызның беренче чыгарылышларында без сезне Россиянең атказанган мәдәният хезмәткәре Людмила Борис кызы Маркова белән таныштырып үткән идек инде. Бүген дә аны искә алмыйча булмый. Чөнки нәкъ Людмила Борисовнаның дәресләрендә кечкенә генә Олеся Полищук уенда үз тормышын җыр белән бәйләү фикере туды да инде. Һәм нәкъ Людмила Борисовна җитәкчелегендә булган Сандугач яшьләр үзәгендә Лев белән Олеся таныштылар да инде. 2008 елда оешкан дуэт 2 елдан иң зур уңыш китерде. Dime por qué lloras de felicidad, ni por qué te ahogas por la soledad, ni por qué me tomas juntas en mis manos y tus pensamientos te van llevando. Y te quiero tanto, ¿por qué será? Loco testarudo, no la dudes más, aunque en el futuro haya un enorme de tu viento puede enamorarme. No me ames porque pienses que parezco diferente. Tú piensas
y es lo gusto ver pasar el tiempo juntos. No me ames, que comprendo la mentira que sería. Si mi amor no merezco, no me ames, más llena tu droguía. No sé qué decirte, esa es la verdad. Si la que te quiere sabe lastimar, tú partiremos, ellos no se mueven. Quieren lo que quieres, muere, no me dejes. No me dejes, no me dejes, no me escuches, te digo me ames. No me dejes, no me desarmes, mi corazón es, no me ames. No me ames, te lo ruego, mi amargura de una vez. Sabes bien que no puedo, quise huir, Más lleno en no me ames, Dios deje sufrir con este corazón que se llena de inviernos. No me ames para olvidarte de tu tal tristeza. No me ames, Solo no me ames, volaremos con el otro y seguiremos siempre llantos. Este amor estoy para olvidarte tras de la tormenta, como dos tormentas de la misma estela. No me ames. Дуэтның жеңүләренә Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Юлия Виктор кызы Дычик та бик зур өлеш кертте. Бүгенге көндә Олеся белән Лев аңа бик рәхмәтле. Please believe in me. I'll never do you no harm. Believe me when I tell you I'll never do you no harm.
Вакыт бер туктаусыз алга бара. Һәм Олеся белән Левның тормыш юллары төрлесе төрле якка аерылды. Лев бүген Казанда яши, программист, ә Олеся Мәскәүдә артист булу теләген чынга ашыра. Гетиста укый. Тик шунысы мөһим, бүгенге көндә дә алар дус, тату булып яшиләр. Выше радуги вокаль ансамбле үзенең иҗат тормышын 2003 елның көзендә Светлячок музыка театры нигезендә башлап җибәрә. 2004 елда ансамбль беренче тапкыр Созвездие йолдызлык фестиваленең Теләчедә үтүче зональ этабында махсус бүләккә лаек булды. Андагы әзерлекне күреп, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре ансамбль җитәкчесе Венера Гысман кызы Гыйләҗева тагын да ныграк әзерләнергә булды да тик тормыш аңа бүләк китерде. Һәм алдагы 2 ел дәвамында ансамбль катнашучылары аның улын сәнгатькә өйрәттеләр. Елда 2 ел үткәч ансамбль Выше радуги исемен ала. Һәм инде алдагы елларда ансамбль тырышлыгы белән йолдызлык сәхнәләрен штурмлый. 2 ел үткәч 2005 елда ансамбль Выше радуги исемен йөртә башлый. 5, 6, 7, 8, 9 еллар бернинди дә нәтиҗәләр бирми. Тик бу ансамбльгә көч кенә өсти. Һәм 2010 елдан алып 18 елга кадәр ансамбль катнашучылары гел җиңүчеләр арасында.
Созвездие йолдызлык фестивале хәрәкәте Высший радио ансамблена бүләк итеп, алар башкарган җырга клип төшерде. Һәм бу клипның премьерасына барлык Кукмара халкы җыелды. Лей, дождик веселей, пой, пой, песня соловей. Все в этом мире очень интересно. Летит в небе самолет, летит на асфальте кот, и никому на нашей улице не тесно. На большой планете людям слезы не нужны. Все взрослые дети взяться за руки должны. Здесь, там, реки, поля, всем нам Родина земля. О дружбе никогда не смолкнут песни. Как жизнь вечно молодой, кружит глобус голубой, и никому на нашей улице не тесно. На большой планете людям слезы не нужны. Все взрослые дети взяться за руки должны. Тик-так, в доме тишина, всем она нужна. Так сохраним же этот мир чудесный. Зайдет солнце по утру, начнет новую игру, и никому на нашей улице не тесно. На большой планете людям слезы не нужны. Да-да-да, все взрослые дети взяться за руки должны. Взяться за руки должны. Взяться за руки должны. Бүген ансамбльдә 60 бала катнаша. 5 яшьтән алып 17-гә кадәр. Һәм Высший радио ансамбльдә катнашкан балаларга Созвездие йолдызлык фестивалендә катнашабыз дигәннән соң, аларның катнашу теләге тагын да арта. 2018 елда ансамбльгә 15 ел тулды. Һәм аларның барысы да әле алда. Менә дигән кызлар. Кем турында сүз бара дип сорыйсызмы, дуслар?
Ә без сүзебезне Яшел үзәндә оешкан «Вот это девочки» бию төркеме, халык бию төркеме турында алып барачакбыз. Ә аларның җитәкчеләре Татарстанның ат казанган мәдәният хезмәткәре Гүзәл Максум кызы Гафурова безгә бик теләп ярдәм итәчәк. Когда я был маленьким, я тоже отдыхал в пионерских лагерях. Нам тогда приходилось туго. Спали в самодельных шалашах, готовили пищу на костре, сами таскали воду, сами стирали. А теперь оглянитесь вокруг. Какие вам корпуса понастроили? Водопровод, телевизор, парники, цветники, мероприятия. От вас что требуется, друзья мои? Йолдызлыкта беренче катнашуыбыз ВЭД халык хореография ансамбленең катнашуы Яшел үзән шәһәрендә үтүче зональ этапта 2002 елда булды. Дөресен әйткәндә, без фестивальгә серьез караш белән килмәдек. Ике әзер номер бар иде, чыгыш ясадык, Казанга үттек һәм Казанда гына фестивальнең ни кадәр серьез булуын аңладык. Һәм шул ук вакытта фестиваль белән бәйле булуыбызның озакка сузылуы билгеле булды. Ә хәзер инде күп еллар үтү белән мин бу хәлнең мәңгелек икәнен аңладым. Ял итәсе, тәнәфес ясыйсы килсә дә, без барыбер эшкә омтылабыз. Балалар белән бергә яңа идеялар, биюләр, костюмнар уйлап чыгарабыз. Һәм янәдән Созвездие йолдызлык фестиваленең зональ республика этапларында чыгыш ясыйбыз. Нәрсә ул созвездие? Созвездие ул тормыш рәвеше. Бүтәнчә әйтеп тә булмас. Чөнки без төркемебез белән бергә төрле конкурсларда йөрибез. Ләкин беренче очракта без созвездие йолдызлыкка тигезләнәбез. Безнең көндәшләр юк. Без бүтәннәрдән көчле, оригиналь булу-булмаудан түгел. Без беренче очракта үзебезне җиңәргә, үзебезне шаккаттырырга телибез. Һәм үз төркемебезне республика этабында матур итеп күрсәтергә тырышабыз. Шуңа күрә дә безнең номерларның кайберәүләре оригиналлыгы белән аерылып тора. Мәсәлән, в краю Рябины, Золотое утро. Беренче тапкыр без җиңнәре 1 метр 20 сантиметр озынлыкта булган костюмнарда чыгыш ясадык. Тик иң зур теләгебез балаларныкы һәм минеке бу море на мыс Фиолен биюен
башкарырга. Чөнки ул безнең иң яраткан, иң истә кала торган номерларыбызның берсе. Ул Кырымда иҗат смена кысаларында 35-нче батареяда экскурсиядә булганнан соң барлыкка килде. 35-нче батареяда күргәннәр, ишеткәннәр күңелебезгә кереп калды. Һәм номерыбыз бер сулышта туды. Бүгенге көндә дә ул репертуарыбызда. Нәрсә ул созвездие? Мин инде ул күңел байлыгы, тормыш рәвеше дип әйткән идем. Һәм республикабызда эшләүче яшьләрнең наше время безнең заман иҗат фестиваленә агып керүче созвездие йолдызлык фестивале барлыгы бик яхшы. Һәм безнең балалар кайчандыр кече номинацияләрдә катнашып, бүген эшләүче яшьләрнең иҗат фестивалендә катнаша алалар. Ә хәзер безнең арада чыгарылган, үсеп җиткән балаларыбыз арасында шундый сүз бара. Өлкәнрәк буын өчен дә иҗат җебен дәвам итү яхшы булыр иде. Созвездие йолдызлыкка иҗади уңышлар телисебез килә. Һәм зур идеялар фонтанына кечкенә генә җимеш истибез. Өлкән яшьтәгеләр өчен дигән. Һәм ышандыра алам сезне, андыйлар табылачак. Ә без, педагоглар, аларга ярдәм итә алганча кулыбызны сузачакбыз. Йолдызлык мизгелләре тарихында яңа битләр өстәләчәк. Исән-имин булыгыз, дуслар. Очрашканга кадәр.